2027 ел Рәсәйдә Рәсәй президенты Владимир Путин тәкъдименнән география елы дип игълан ителү ихтимал. Һаумыгыз эфирда интервью студияда Гөлсемә Иштанова. Программабызның кунагы Өфе фән һәм технологиялар университетының доценты, география фәннәре кандидаты Закирия Латыпова. Һаумыгыз. Закирия Бәдретдиновна, шулай итеп 2027 ел география елы дип игълан ителү ихтимал Рәсәйдә. Бу тәкъдимнең әһәмияте нимәләне? Үсен игътибар үзәгенә тап география фәне сыкты. Менің ойлауымса, вакытында гына иртәрәктә башларга мөмкин булыр иде был орады күтәрергә. Чөнки соңгы вакытта география ниңәлер икенче планга күсте. Кирәкмәгән дәресләр, кирәкмәгән фәнгә әйләнеп китте, кызганычка каршы. Менә дөресен генә әйткәндә, ул бит ул география иң кирәк предметларның бере. Һәрбер укытучы шулай әйтә, үзенең предметы иң кирәге дип әйтә. Шулай менә элек бит ул менә дворяндар, аристократтар үзләренең балларын үстерүен вакытта һәм менә кемдилер, әгәр дә хөкүмәткә кем эшләй ала, кемгә аның файдаһы тигән кешеләрдә бит сынап та әзерләгәннәр математика, физиканан тыш менә тарих, әдәбият һәм географияны өйрәнгәннәр. Чөнки тарихта географияны белмәенсә, кеше хөкүмәткә хезмәт итә алмый дип ханалган. Ул моны соңгы вакытта безнең теге эфейгедер Денис Иванович фон Физинның бит недр селфиясы бар. Менә онда әйтәләр, география дворяндарның фәне түгел, берәргә барыр өчен географияны белергә кирәкмәй. Извозчик булса, кайда алып партия әйтәң, шунда алып бара дип. Менә соңгы вакытта география шундайрак фикер тарала башланы, шундай караш тарала башланы. Менә мәктәптәрдә, менә безнең республикала гына түгел, күп ердә, безнең республикала бигрәк тә ниңәлер география мәктәптә иң кирәк фәннәрдән саналмай башланы бит инде. Шуннан менә мәсәлән, менә математиканы, рус телен яки сит телдә уны белдәле инде ниңәлер хезмәт укытучысына, физкультура укытучысына бирмәйдер, дәресләр җитмәһә. Менә нинди укытучыга дәрес итмәй икән, географияны бирәләр. Если әгәр дә инде менә укытучы үзе географияны белмәгән, балаларга нинди белем бирергә мөмкин инде. Менә кызганычка каршы, хәтта кайбер уку йортларында ла буласа укытучы география укытучыларын географ түгел кешеләр әзерләй башлана. Ул бәлки шул хәл бөтенләй асыклана башлагандыр, шуга шундай игътибар бирергә булгандардыр дип уйлыйм мин. Димәк, бүген хөкүмәт өчен география фәне ул көнүзәк фәннәрнең бере булырга тиеш. Әлбәттә. Хәзер бит инде ул менә геополитик, экологик торыштар бит инде бик катмарлы. Менә географияны белмәй торып, ул геополитик хәлләрдә лә, экологик хәлләрдә аңлату бик кыен. Табигатьтә үзгәрешләр күп бит инде. Менә климатик үзгәрешләр нык булып тора. Мәсәлән, быелгы елап тора табик. Быелгы елап тора. Менә һәрбер көнкүрештәге менә нисә итеп һава торышын аңлатыр өчен дә бит географияны белергә кирәк. Табигатьтә нинди үзгәрешләр барганын аңлату, аның сәбәбен белдерү өчен географияны белергә кирәк. Менә без бит һезнең менә еш кына сорашабыз тапшыруларда. Менә ниндидер берәй аномаль күренеш булса, гадәти булмаганрак күренеш булса, ул бит инде катастрофа, аномаль күренеш дип миде. Әгәр дә менә географияны белһәң, мин һезгә әйтәм бит, бу аномаль күренеш түгел, географик күзлектән уны аңлатып була дип. Ысынлап та менә нинди табигатьтә нинди бәйләнештәр бар интернетта, һава торышында менә һава масар нидә бәйләнештәр. Аны бит географик күзлектән аңлатып була бит инде. Географияны белмәгән аңлатып булмый, сынап та һәрбер әдәрәк кенә гадәти булмаган күренеш ул катастрофа, сынап та теге аномаль күренеш дип кабул ителә. Географияны белһәң, ул экологик хәлләрдә лә менә мин гел студентларга әйтәм, ул бигрәк экология профиле буенча укыган студентларга әйтәм, гел менә һез укып беткәч, диплом алгач, эшләй башлагагыз, менә һеҙҙең менән мотлаҡ рәүештә менә согласование итәләр бит. Ниндәйҙер төҙөлөш булһынмы, менә ниндәйҙер үҙгәрештәр үҙгәртергә булһа, һеҙҙең менән согласовать итәсәктәр, һеҙ географик күҙлектән ҡарарға тейешһегеҙ дип. Әгәр дә мәгәр менә бөтөн булган етәкселәр, эшсе халыҡта географияны белһә, шул бәйләнештәре, ниндәй үҙенсәлектәре бар, ниндәй
ниндей немеге килтерү ихтимал. Әгәр дә шуны менә географик күзлектән аңлата белһәләр, бездә күп кенә экологик катастрофалар булмас иде. Һәм бына ошыларда аңлату өсендә, ошо көндәрдә Төркия илләренең географтары өченче конгресска йылды, онда һез катнаштыгыз, шулай бит. Нинди мәсьәләләр һөйләшелде, нимәгә игътибар иттегез бу конгресста? Менә быел ул 3нче конгресс булды. Беренче конгресс 2024 елда булгайны, ул Казакъстанның Түркстан каласында булды. Мен онда да катнашкайным. Икенче конгресс Аль-Фараби исемендәге Казакъстан Милли университетында булгайны. Былтыр 23 елда мен онда катнашмадым. Быел 3нче конгресс булды Өзбекстанда, Бухара каласында булды. Онда менә төрле илләрдән бит инде Төркиягә караган илләрдән ул менә иң зур делегация булган Казакъстандан, Өзбекстандан, инде Казакъстандан, Кыргызстандан, Төркиянән, шуннан соң Азербайҗандан, хәтта бер вакил Украинаның да бар иде. Нидән Россиядән без 2 кеше булдык. Бер Омсктың дәүләт университетынан Большаков һәм мин булдым инде. Менә Татарстандан вакиллар булмады, ләкин улар видео сәламлый бергәннәр. Менә онда иң төп мәсьәләләр әлеге баягы менә һуңгы әлеге булган экологик мәсьәләләр каралды. Шуннан соң унан тыш миграция мәсьәләләре, шуннан соң менә тотрыклы үсеш территориялары, устойчивое развитие дип әйтәбез бит инде. Ул проблемалар. Шуннан соң анда ул ошо безнең янап киткән илләрдә бит инде ху мәсьәләләре бик нык өстен тора бит инде. Дефицит ху яткылыктары юк бит инде. Ул мәсьәләләрдә тотыш диңгезләр кибеп сыга әлеге вакытта Урта Азия илләрендә. Климатта булган нидер үзгәрешләр турында. Шуннан соң бик нык игътибар бирелде онда мәгариф ролларына. Шуннан соң анда Казакъстандан 50ләп укытучы килгән иде. Онда Есназарова исемендәге мәктәп бар анда. Менә шул ошо конгресстың инициаторы үткәрүдең да инициаторы менә шул Ужахас Есназарова тора. Ул үзе география фәннәре кандидаты, педагогика докторы, фәннәре докторы. Менә улның җитәкчелеге астында 50ләп укытучы килеп үзләренең методик әсбаптары белән таныштырдылар. Шуннан соң ошо конгресс вакытында менә яңа дәреслек сыккан. Шо Төркия илләренең географиясы дигән. Шул китаптың дәреслектән презентациясы булды. Уны казак телендә сыгаргандар. Шуннан үзбәк теленә лә тәрҗемә иткәннәр. Казак һәм үзбәк телендә булды инде. Шуны сыкты инде ул дәреслек. Шуннан соң менә беренче конгресс ул Әхмәт Ясави исемендәге Түркстандагы анда Төрек Казакъстан университеты бар, халыкара университет. Шуның нигезендә үткәрелгән. Шуңа күрә бу елда Төркиянән дә күп кенә вакиллар булды. Шул иң менә 6 секция эшләгән анда. Шуннан соң анда бит инде ул бигрәк тә шул Урта Азия республикаларында Хорфати, безнең сакральный дип өйрәнгән үзен әйтергә. Шундай урындарга нык игътибар бирелә бит. Анда бит мавзолейләр нык күп бит ул. Менә ул турында бик күп кенә шуларны нисек итеп хакларга дигән. Ягъни бу климатик үзгәрешләр уларга ла йогынты яһагылып сыга. Әлбәттә йогынты яһая. Шуннан соң мин теге сакыру алгас, караным инде менә нинди темалар карала икән дип әйтте. Шуннан соң башкалар турында гел һөйләйбез бит инде. Климатик үзгәрешләр турында ла, экология турында ла гел һөйләйбез бит инде. Шуннан соң әйтәм, менә бит кызык тема. Ана шул Хорфати тема кызык тоелды. Мен безнең Башкортстанда нисек әле ул дип игътибар биреп өйрәнә башлаганым. Безнең Башкортстанда күп икән ондай урындар. Мен үзем әле шундай кызык булды. Шул турында язып, шул турында һөйләнеп бит инде презентация эшләп. Шуннан мен һөйләп биткәндән бит әле хор менән әйтәләрендә. Без хәзер Башкортстанга баргыбыз килә. Күргебез килә диде. Сындап танык менә безнең сындапта бит ул матур менә Ауштау тауы, андагы бит инде
инде Әулия шишмәһе, Нарыстауда үзе мемориалы бар бит инде, Изге Гали шишмәһе, безнең Торатау геопаркы тоже шул хөрфәти объектына шур безнең бит шулган таш иң беренче бөтен дөньяга билдәле бит инде. Шуннан соң анда менә безнең мавзолейдар, менә Хусейн Бек, әйе, шуннан соң теге Торахандыкы, Бәндәбикәнең бик кыбык легенда менән бит инде ысынлап та анда бит инде шул башкортлар менән казактар арасындагы мөнәсәбәттәр менән килеп сыккан бит Бәндәбикә мавзолее. Аларга кызык тоелдылар, казактар әйтәләр инде. Без мотлак рәвештә период гелә ул Бәндәбикәнең мавзолеен дип. Ысынлап та менә ул аралашу бит инде ул нык файдалы аралашу ул. Ысынлап та теге менә бер-беренең теге табигый нидәрен менән тәҗрибәләре белән танышуу бит инде ул. Менә ул менә бигрәк та Казакстанда нык зур игътибар бирелә географияга. Менә онда нәйдә Гумилов исемендәге Милли университетта Садык Назаров дигән бер профессор бар инде ул. Менә ул мәсәлән менә тарихи карталарды теркәтү менән шөгыльләнә. Ул менә бөтен Европа илләрендә тигәйтерлек булып шунда архивларда эшләп, шул тарихи карталарды табып, оларды яңыртып, шундай матур йөкмәткеле, анда уның атласында Башкортостандың да бар тарихы, әлбәттә. Килтергән дә бар Башкортстанга шулай бит. Әйе, шуннан соң менә берничә атлы сыгарган ул. Уны хәтта Такаев аны дәүләт наградаһын тәкъдим итеп, ул дәүләт наградаһын алган. Менә нык игътибар бирелә. Безгә улардан Безнең Башкортстанда ла был тәҗрибәне кулланып була димәк. Була әлбәттә, була ла кирәк тә дип саныйм мин. Чөнки менә без бит инде ысынлап та ул тарихи карталар менән бик шөгыльләнгән кеше юк бездә Кыргызга каршы. Ысынлап та ул менә ничек итеп нидән менә безнең республиканың үсеше ничек булган, менә ул шул тарихи карталарда күренә бит инде ул. Әйткәндә хәзер игътибар арта. Шулай бит. Игътибар арта Тарихи башлана. үсешебезгә, үзебезнең үткәнебезгә һәм киләсәгебезгә дә һәм география фәне бу яһәттән үзенең ролен уйный дигән ышаныс табы. Әлбәттә үзенең ролен уйный. Менә мин бер тапшыруда әйткәйм дә шикелле, менә бер документаль фильм бар ул. Шул географияның роле турында, уның роле монда инде бу фильмда бөек вакыттан хугышы вакытындагы географияның һәм географтарның роле турында. Ул рус телендә особое оружие дип атала ул. Бүлектән тора ул, ике өлештән рус телендә. Менә шундай документаль рәвештә, шундай ысынлап та фактлар килтерелә. Менә географтарһыз анда ысынлап та бик кыен булган булыр иде, әгәр дә география, менә картаһыз ничек мәсәлән, картаһыз беренчектә ни дип булмай. Кайда Бик мөһим фән география. Зур рәхмәт. Үзебезнең Кара ясак фильмнар, документаль фильмнар исемлегенә индереп куйдык. Зур рәхмәт әңгәмәгезгә, уңышлар теләйбез. Хөрмәтле тамашачылар, студиябызның кунагы Өфе фән һәм технологиялар университеты доценты, география фәннәре кандидаты Закирия Латыпова булды. География фәненең мөһимлеге турында һөйләштек. Игътибарыгызга зур рәхмәт.